25 лет назад, 15 февраля 1989 года, завершился вывод ограниченного контингента советских войск из Республики Афганистан. Афган жерлерінде башын салды, кайталмыйча калды күпләребез. Күпме ир егетләр гомерен бирде, аяз булсын өчен күкләребез. Но помню тщетны все старания. Друзей навеки остановим. Солдатка бу сугыш кирәк түгел, сугышлардан туйдык, ардык без. Минур әфәнде, менә бу ел битендә Начало митинга 25 еллык 10 часов. шул исәптән НАТО Американ гаскәрләре дә чыга Афганистаннан. Сез үзегез шушы Афганистанда хезмәт иткән кеше буларак, Американ НАТО гаскәрләренең Афганистан чыгуын ничек бәялисез? Афганистанның киләчәге ничек булыр икән алардан башка? Уңаймы, тискәреме? Ансын бик үзем әйтә алмыйм үзем шайында, но без аның үстәгеләр күбрәк белә инде. Но безгә рядовой состав, алар без үзебезнең долыкны выполняйдык, как ничек дип әйтергә. Но Менә сезгә хәзер кабат әйтсәләр, Минур әфәнде, иртәгә Афганистанга китәсез дисәләр, барыр идегезме? Мин бармас идем. Балагызны да җибәрмәс идегез. Балага җибәрмәс идем. Ни өчен? Потому что дөрес түгел иде. Анда Чит илгә бәреп керү дөрес түгел име? Кирәк түгел. Үзләренчә яшәсеннәр, үзләренчә үзләрен хәлләр үзләре яшәсеннәр. Күреп кайтасы килә. Ни шул җирдә яшь вакытта яшь гомерләр үткәндә шуны карап кайтыр. Ничек калды? Менә бит анда күп әйберләр калды. Безнең заставалар калды. Безнең утырган урыннар бар бит, бар. Тау башларын ничек әйтәм, анда бар күреп кайтасы килә бик шулар. Ничек уйлыйсыз, менә сез Совет гаскәрләре чыгып киткәч, Афганистан яхшыга якканмы, начар якканмы үзгәргәндер? Мин уйлыйм, шул якта. Яхшыга да түгел, шул как булган, шул нигәндер. Анда нәрсә эшлисең? Аны да бит чәчмиләр, урмилар анда, шул тау арасында да. Үзегез беләсез, бу ел битендә НАТО Американ гаскәрләрен дә чыгаралар Афганистаннан. Киләчәген ничек күрәсез? Менә үз тәҗрибәгездән чыгып, аларның чыгып китүеннән соң, Американ НАТО гаскәрләренең чыгып китүеннән соң Афганистанның киләчәге нинди булыр икән? Үзләре кул алсалар нормаль була, үзләре белән нисәләр, бер кеше нимәсә ишетмәсә аларга, үзләренең головалары ничек ниян, шулай мин нормаль булыр дип уйлыйм. Нәрсәгә алар американцы ничек безнекеләр дә кирәкми. Үзләре белән нисәләр шул самый главный границадан безгә нигә кермәсен. Шул наркоманнар, наркотик кермәсен, шул гына безгә бит шул аның самый беренче яшьләр нормаль яшәсен. Үзләренчә яшәсеннәр дип әйтәләр. Үзләренчә яшәсеннәр дә. Барат әфәнде, әйтегез әле. Бу ел менә Афганистаннан анда булган Американ НАТО гаскәрләрен дә чыгарачаклар. Менә шушы гаскәрләр чыкканнан соң Афганистанның киләчәген ничек күз алдына китерәсез? Тыныч булмаячак инде анда. Һаман сугыш беткәне дә юк анда. Һаман сугыш булачак. Американ гаскәрләре сугышны туктатып тора дип әйтергә телисезме хәзерге вакытта юкса? Сугышны туктатып тормый инде анда. Алар Америка гаскәрләре нәкъ сугыш булды инде анда. Планнар сугыша инде. Барыбер тынычлык булмаячак. Наркотиклар барыбер шулай керәчәк инде. Ягъни чыгарсалар да, чыгармасалар да нәрсә үзгәрмәячәк булмаса. Үзгәрмәс дип күрәм. Ничек үзгәртеп булыр икән? Ничек урнаштырып булыр икән Афганистанда? Тормышларын яхшыртып, аларның андагы тормыш бик начар бит, без күрдек. Алар бик хәерчә яшиләр. Әгәр дә бер предприятие, нәрсәләр төзеп, шундый ни белән генә башкача ни бик начар яшиләр. Аларның башка ниләре юк, или наркотик, или сугышалар инде. Әгәр дә халык яхшы яши башласа, сугыш бетәчәк.